Республиканың масштаблы проекты «Созвездие йылдызлык эстрада сәнгатеннән 22-нче Ачык Республика яшьләр фестиваленә йомгак ясалды. Гадәттәгечә ул фестиваль хәрәкәте лауреатлары һәм җиңүчеләре катнашындагы гала-концерт белән тәмамланды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Ел сайын үткәрелә торган «Созвездие йылдызлык Республика яшьләр телевизион фестиваленең суперфиналында җиңүчеләрнең исемнәре билгеле. Быел «Созвездие йылдызлыкның катнашчыларны тәбрикләү 2 мәйданчыкта узды. КФУның Уникс мәдәни спорт комплексында һәм КРК пирамида сәхнәләрендә. Дөрестән дә, иң беренчедән бүген бәйрәм. Сәнгать бәйрәме. Һәм иң беренчедән яшьләр сәнгать бәйрәме. Һәм минем уйлавымча, менә бүген инде 20-23 тапкыр бугай уздырыла «Созвездие йылдызлык» һәм әйтергә кирәк, ул елдан сайын арта бара аның географиясы. Һәм мин уйлыйм, бу бәйгенең, бу фестивальнең киләчәге бик зур, чөнки ул елдан-ел үзенең һөнәри ягын, география ягын арттыра. Һәм мин уйлыйм, бу эшне дәвам итәргә кирәк. Элегрәк 14 апрельдә КФУның КСК Уникс гала концертында беренче җиңүчеләрнең исемнәре билгеле булды. Мәсәлән, Александра Шимшагаева кызлар арасында урта төркемендә вокал соло номинациясендә 3нче урынны яулады. Азаль халык вокаль хореография ансамбле вокаль ансамбльләр номинациясендә кече төркем 2нче урынны яулады. Это прекрасный проект сбережения народа Российской Федерации. Иң мөһиме, фестиваль Татарстан Республикасы президентының шәхси патронажы һәм ЮНЕСКО комиссиясе игидесе астында уза. Ул инде 22нче тапкыр уза. Булар барысы да балаларның сәләтен һәм матурлыгын күрсәтер өчен ясала. Ә фестиваль инде рухи мирас булып тора. Тәҗрибәле жюрига 60 меңнән артык бала арасыннан иң сәләтләрен, шул исәптән проектның гран-при ияләрен сайлап алырга туры килде. Гран-при Чаллының Мизгел җыр театры һәм Актаныш авылының Ак Инеш бию ансамбленә тапшырылды. Призерларны сәхнәдән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов лаеклы җиңүләре белән котлады. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.